Түбәтәйе күрке үзе менә дигән кеше. Аның турында шын артист диләр. Чынлап та 30 ел буе дәүләт ансамблендә эшләп каралый син. Монда инде төрле хәлләр була. Моңсуда, әлбәттә шатлыклысы да, ләкин ул барысына да түзгән, барысында чыккан, бүгенге көндә менә дигән балалар үстерә һәм бүген ул ашыктан ашык әңгәмәдә нәрсә сөйләр, хәзер беләбез. Рәхим итик. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген искиткеч кунак, мактаулы кунак, Татарстанның ат казанган артисты Илгизәр абый Исламов. Хәерле көн, хөрмәтле кунагыбыз. Хәерле көн, Ильяс әфәнде. Хәерле көн, мәйданлылар. Менә сез бүген Илгизәр абый матур түбәтәйләрдән баяннар белән шин татар милли рухында безнең тапшыруыбызга килеп кирдегез. Шулай да шушы кешене, безнең алдагы шәхесне балачактан нинди җырлар тәрбияләде, нинди музыка, шигырьләр, бу эштә әти-әни катнаштымы һәм бу шәхесне безгә нинди балачак китерде? Шул хакта башлыйк әле. Нәрсә дип башларга сүземне? Ассаламу алейкум. Авылмагай бит инде. Авылда үскән, авыл табигатында коенып дип әйтергә инде. Кичкенәдән җырларга, гармоннарда уйнарга яратадыр инде. Мәктәптә әле мин рәсемдә бик ясыйдырым. Әйе, бөтен мәктәптәге бөтен плакатлар минем белән эшләнәдер инде, минем тарафтан газеталар чыгадыр. Озын тәнәфестә уйнап, җырлап, битәдер укучыларны. Киң кырлы талантлы кеше була Илгизәр абый Исламов. Менә хәзер искал бәзрәк мактанып утырам инде. Шулай да ниндирәк җырлар тыңлап үстегез? Әлфия Павзаловамы, Илһам Абшакировмы, күпләр шулай дип бит инде. Кемнәр тәрбияләде бүгенге Илгизәр абыйны? Мин бик бәләкәй вакытта әнкәй мине бер үзе тәрбияләгән инде. Бер үзе карап үстергән дип әйтимме. Концертларга барганда ул мине дә күтәреп алып барган. Бер вакыт концерт бара икән дә, монда Фарида Кудашева килгән булган безнең авылга. Ул җырлый башлаган, мин җырлый башлаганмын. Шулаймы? Ул җырлап бетергәнче җырлаганмын, аннан туктаганмындыр. Аннан әйткән инде, бу җегет пожалуй җырчы булыр дип әйткән. Шулай булган да бит. Карагыз әле. Куюга караган сыман диләр бу очракта. Шулай да әти-әни, ягъни бу очракта сезне җырчы буларак тәрбияләүдә ниндирәк чаралар күрде? Әни минем биюче булган. Аны әйтәләр инде, клубка хәтле биеп барган, биеп кайткан дип тиге кич посиделкалар, аулагыйлар булган бит инде. Но минем әти булган гармончы җырчы булган. Менә бит. Димәк, сез инде иҗат гаиләсеннән килеп чыккан кеше. Әти ягыннан күбрәк. Шулай да Илгизәр абый иң якты балачак хатирәгез музыкага бәйле. Ул нинди хатирә? Мин истә калган шуны гына, мөхиббәм булып җырлаганмын инде мин, халыкка ашаган ул. Элек бит инде трактор арбасына елеп тиге дояркалар эшкә баргандар, алар барганда да мине җырлатып киткәннәр, кайтканда да җырлатканнар, нишләптер ул аларга ашаган инде. Аннан сәхнәгә мине урындык куйып, мине чыгарып утыртканнар да, мин гармонга утырып, җырлап, аңа инде Кыш бабай алдында шигырь сөйләгән кебек булган инде. Ул халыкка, авыл халкына бик ошаган инде. Менә шул этәргеч булгандыр, бәлки. Шушы Илгизәр абый Исламов кемнәр белән сөйләшеп бүгенге юлга килде? Кемнәр зур этәргеч булды? Әби, бабай дигәндә, әти-әни. Бу күршеләр. Күршеләр? Әйе. Бу минем әни үзе генә үстергән бит инде. Кайдыр эшкә киткәндә мине күршеләрдә калдырадыр инде. Алар безгә туган шикелле якын итәләр. Ул Мәгалим апа, Балдырахман абый. Мин аларга кергән сайын, мин аларны җаклап та чыгадыр кунап инде. Әни эштә вакытта аның гармоннары тезелеп торадыр шулай. Кештә дә. Гармончы абый. Әйе. Ул алып уйнап җиб, шуңа бик кызыгадыр инде. Ул вакыт минем гармон юк иде. Шуннан күрепмесең, апалар минем кунакка кайталар иде. Алар миңа кайткан сайын гармон алып кайта башладылар. Шул минем гармонга тартылу булганны күргәннәр инде. Тартылган, сизгәннәр. Аннан шул кичкенә гармоннарда уйнап, җырлый башлаганмын инде. Менә тартылу шулайрак булган. Сез бүгенге көндә
Илгизар абый 200-ден артык җырлар авторы, 200-ден артык бит ул. Кеше инде җыр яза икән, димәк шул җыры белән халыкка нәрсәдер тапшырырга телидер. Сез җырларыгыз белән тамашачыга нәрсә җиткерәсез? Мин былай аңлыйм инде үземчә. Композиторлар, шагыйрьләр, алар үзләренә кагылган хисне, үзләренә ошаган шигырьне җырга салалар, или киресенчә инде үзеннән, үз кичерешеннән алып эшли бу нәрсәне дип әйтәсем килә. Күңел көзгесен чыгарып кына сала. Иногда ул экспромтында чыга инде. Benim 200 дигәчтә алан барса да җырламый, әле 30-40 җыр бар, бөтенләй кешегә күрсәтелмәгән. Сезнең әлбәттә музыкагыз төрле. Бүген дөньяда да бик күп төрле музыка яши, бик күп төрле. Сез аларны нинди критериялар буенча бәялисез? Сезнең өчен яхшы җыр нинди дә, чиркандыргыч, начар җырлар нинди? Гам гомумән нинди җырга гашыйк Илгизар Исламов? Бүген көндә бит инде җырчылар күп, композиторлар бик күп. Шуларның берсе мин инде. Элек самодеятельность дип әйтәләр инде. Хәзер шул үзешчән. Әле данлыклы Илһам Шакировның бер сүзе исемә төште. Җырчылар бик аз, җырлаучылар күбәйде бүгенге көндә. Ләкин сез бит инде буларга карамыйсыз. Сез 30 ел буе дәүләт ансамблендә хезмәт кылган чын артист, беренче чиратта артист. Мин бит 30 ел буе җыр буе ансамблендә эшләдем. Ведущий солист инде, башлап баручы. Күп үземнең җырлар бар. Бу бик җаваплы вазифа. Җаваплы. Бер вакыт диде Кукмарада бер гостиницада тордык. Илһам Шакиров группасы, мин Нафиса Василова бригадасы белән инде. Мине Рашид Мустафин Илһам Шакировка күрсәтте инде. Менә шундый җырчы тыңлап кара дип. Илһам абый мине тыңлады. Молодец, җырлыйсың. Но халык җырларын алып радиога барып кара дип әйткән иде. Акыллы киңәш. Яңа җырлар түгел, халык җырлары белән баштан чыгарга кирәк. Тоттыгызмы бу киңәшне? Юк, бик вакыт булмады. Мин инде хәзер пенсиягә чыккач кына әзрәк Иҗат белән шөгыльләнә башлагыз. Шул җитәр дип уйлаганмындыр. Минем вакытта булмады, дөресен әйткәндә. Менә дәүләт ансамбле булгач, сез инде анда җаваплы солист, төбе рольләрдә. Бу җаваплылыкны, игътибар үзәгендә булуны ничегрәк иттереп үз күңелегезгә ала идегез? Бу җаваплылык белән бик җиңел эшли идегезме? Ишетеп беләсездер инде, сез бу өлкәдә эшләгәч элек бар бит. Лема Кустамгай вакытында данлыклы безнең руководитель инде Казымасы, Аулагы, шундый җырлы биюле ниләр бар безнең күренешләр. Аларның һәр берсендә мин ойнадырын баш рольләрдә уйнап, җырлап, гармон белән оркестрга кушылып. Мине эштә бик җиңел караучы дип, мине правкомнарда әзрәк осуждать итәләр. Но минем концертны бер дә бузганым булмады. Димәк, барбер җаваплылык бар. Бер дә концертларны бузганым булмады. Сезнең иҗатыгызны төзегәндә, җырлар язганда гаиләгез катнашамы? Гаиләгез турында сөйләшеп китик әле. Кемнәр алар? Иҗатташ дусларыгызмы? Әллә инде сездән бераз гына читтә торучы иптәшләрегезме? Иҗатташ дусларым инде минем Газинур Фарухшин, Асаф Алиев, алар минем якын дусларым. Азат Хусейнов, композитор, Илгиз Закиров, булар якын дусларым, менә аралашып яши торган. Бик теге данлыклы җырчылар икән дусларыгыз. Азат Тимершаев инде. Сезнең җырларыгызны да башкардылар, юбилей кичәгездә. Алар барсы да җырлыйлар минем бик күп җырларны. Но без теге очрашкалап торабыз, үзебезне теге пикник кебек нәрсә оештырып, һаман аралашып, күрешеп, шулай яшибез, семья дуслары булып. Гаиләм яраткан тормыш иптәшем Лилия инде, ул бухгалтер, хисапчы булып эшли. Аның белән икәү яшәп ятабыз инде. Балаларыгыз сезнең җыр моңга гашыйк кешеләрме дип сорыйк әле. Теге урысча әйтмешли, к сожалению, ул тармактан китмәделәр инде. Сезнең өчен шулай да бу кызганыч. Кызганыч. Булдымы теге гармун тоттырып караулары, мәле улым уйналы барып чыкмасмы икән дип ата кеше янынан булдымы шундый омтылышлар? Кичкенә малаем Наил әзрәк гитара ширтә инде. Барбыр миңа әз генә күңелгә не бирә, җылылык бирә инде. Алысы әзрәк җырлый инде, урысча татарча. Менә шулай гына. Сез бүгенге көндә нинди җыр, танылган цитат яки шигырь белән тормыш юлы буйлап атлыйсыз? Теге девизыгыз булырдай җыр, шигырьләр бармы, Илгизар абый? Минем
Біз ауыл малайлары деген жыр бар. Мына нешектір ол, Табылған жыры бар. ол енді ауыл табиғатында, ол достарына да шағылдырады, ол какой-то бір компанияда да жарайды. Мында енді Боян келген екен біздің тапшыруға юққа келмегендер, бәлки жыр білен жауап беріп кетерсіз Илгизар абай. Күзлер жетті мұңсуланып, желі өте үзәкке, соңғы сүйі сыңлап келі, әшісін салып жүрекке, соңғы сүйі сыңлап келі, әшісін салып жүрекке. Еске еткеш матор жыр болды Илгизар абай. Бұл Боянға неше ер? Ол сіздің енді тұрмыш достығызға үйленгендір. Сол, бұл енді менің генә түгел, миңа хәтле дә булгандыр. Хәтле дә булган. Әйе. Шулай да еш ойнайсызмы? Бояннан гармоннарны қолыңызға еш аласызмы үйде? Менің эш шундай, хәзер бик вакытым жоқ. Менә дөресен әйткәндә, соңгы вакыт, наверное, 1-2 ел тотканым юк уже. Кайчан илһам килә Илгизар абый? Шушы Боянны кулга алгачмы? Һәм нинди хисләр, тойгылар белән килә ул илһам? Нәрсә кичерәсез ул килгәндә? Хис төрле вакытта килә. Баянны тоткач кына түгел. Ул рульдә барганда да килә, эштә утырганда да килә. Ниндидер шигырь килеп керсә, сиңа күңелгә ятышлы. Аңа инде ул тиз чыга килер. Сез бит шигырьләрне язасыз үзегез дә. Әйе, Кешеләрдән генә алмыйча шагыйрь. Шигырьләр, мен инде шигырь язучы түгел. Шагыйрь түгел дип әйтәм инде. Күңел кушканда язасыз. Әйе. Иногда Азат Хусаинов миңа аның көйләре күп. Менә син тиз язасың, менә бу көйләрне карал, тиз генә сүзләр язып бир дип, нишләптер ул тиз генә килеп чыга. Без шушы матур нуктада әңгәмәбезнең беренче җылы өлешен тәмамлыйбыз Илгизар абый. Хәзер инде шәйләр шәйшә рекламада карап үтик. Тәмләп инде шәйләр ишеп, Илгизар абый әңгәмәбезнең икенче өлешенә дә килеп кердек. Монысы тагын да җылы булсын. Әйдәгез әле сезнең музыкагыз турында сөйләшүне дәвам итик. Җырлар иҗат иткәндә күбрәк ниндирәк тематикага иҗат итәсез? Ватанны, мәхәббәтме дигәндәй? Барысы да, даже политический җырлар да бар минем. Шунлар. Әйе, шаян җырлар да. Илгизар абый, сер итеп булса да әйтегез инде, тормыш иптәшегезгә Лилия ханымга багышлап язылган җырыгыз бармы? Бармы? Бар. Ничә улар? Ул гына икәү. Ул бит инде сезнең илһам чыганагыздыр. Ул яныгызда булганда җырлар да языладыр. Мәхәббәткә җырлар язу җиңелрәкме башка темага караганда? Аларның разница юктыр дип беләм мин. Кемгә ничек инде? Сезнең өчен чын мәхәббәт ул нәрсә? Дөньяда чын мәхәббәт бармы? Бар. Беләм мин Лилиямнан башка һавада солый алмыйм дигән шикелле. Лилиямнан башка Илгизар абый. Лилиямнан башка. Ничегрәк таныштыгыз? Мәхәббәт ишкы ничек кабынды? Дөресен әйткәндә таныштырдылар. Әйе. Ул ашны таныштырдылар. Кемнәр ул дуслар? Ул Фәрит Әхмәтов дигән гармончы. Алар таныштырган җәмәгате белән. Менә әйбәт кенә удачный семья булды. Җыртлар салып, бакчалар үстереп, әле казымасы булды безнең. Вернее, үрдәгемәсе. Тавыклар, үрдәкләр асрыйбыз инде. Шунда Казанда буймы? Казанда, Северный поселогында. Афәрин. Көзге кичнең моңсулыгы, офыкларга туташа, уйландыра, моңландыра, хисләр алда җыраша.
күзләр генә кышлар җиткәч ни булыр көннәрдә бураннарда мәхәббәттәй суыныр көннәрдә бураннарда мәхәббәттәй суыныр Күңелкәем ярсып торсын назларга иркәләргә сөйгәннәргә рәхмәт әйтик уятып иртәләрдә Менә мин сезгә бер танылган цитат укып китәсем килә. Бу танылган француз язучысы, шагыйре Экзюпериның яшәешне иң зур зиннәте ул Илгизар абый. Кешеләр аралашуы зиннәте. Кешеләр белән аралашканда сез бәхетлеме? Бәхетле, бәхетле. Мин кешеләрсез вообще яшәй алмыйм. Кунак килгән яратам. Миндәге кунаклар, дуслар. Ниндирәк кешеләр белән аралашасыз? Дусларыгыз нинди? Сезгә ошаганмы? Әллә башка төрле? Сәнгать кешеләре генә түгел, менә минем дуслар электән үк кайчандыр мин теге гармон күтәреп, хәзер тамада ни диләр бит, гармон күтәреп, Бик танылган җырлап, сүзләр. шул өйләнгәндә чакыралар, туйны бит инде музыка кирәк була. Менә шул кешеләр белән до сих пор мин аралашам. Мин аларны кайчандыр өйләндергәнмен. Менә шулар белән алар семья дуслары хәзер. Бу чын дуслыкмы? Чын дуслык бу. Нинди җырлар, шигырьләр сезнең кәефегезне күтәрә? Бу вакытларда нинди җырлар тыңлыйсыз, шигырьләр укыйсыз? Гомумән юлларыгыз ничек үтә? Жаллар минем только эш белән үтә. Эш белән үтә. Мин инде көтеп алам эшләргә. Әле нинди яңалыкка омтыласыз? Бәлки әле сезнең ниндидер бер яңа музыкаль инструментта уйныйсыгыз киләдер, яңа бөтенләй язып карамаган бер җыр язасы, кеше күрмәгән шигырь сырлап атасы киләдер. Әле яңалыкка урын бармы Илгизар абый тормышта? Яңалыкка бар. Вакыт җитеп бетми, мин гомер буе гитарда уйнарга өйрәнәсем килде. Возможно булмады кичкенә вакытта, аны миңа Кеше улыгыз өйрәтәм димиме соң? Ул үзе дә аның уйнавы теге үзенә миңа яраклыгынадыр дип уйлыйм инде мин. Бәлки вакыт калса өйрәтергә дә тырышыр. Сезнең белән сөйләшкәндә сезгә әйтәсез, иң күңелле чаклар ул инде әлбәттә минем дәүләт ансамблендә эшләгәндә булды дисез. Әйдәгез бер иң күңелле бер очракны сөйләп китегез әле безнең тамашачыларыбыз өчен дә. Дәүләт ансамблендә эшләгәндә әлбәттә инде маҗаралар күп булгандыр. Без бит инде дәүләт ансамбле белән бөтен Россия буйлап җырдык. Чит илләргә бик күп чыктык. Шул икешәр чара җырлыйдык. Менә ул хәзер башкасы митраган хәл. Семьялы кешеләргә бит инде уйлап Бу карагыз. кайтмыйча өйгә. Кайтмыйча. Без бит теге Казакстан, Үзбәкстан, Таҗикстан, Урал, Сибир шулай җырлыйдык. Шул китәбез дә Бу бик авырдыр. авыр. Ана бер ике атнасына түзәсең инде. Аннан уже ул юксынулар башлана инде. Анда җөргәндә төрле кызыклы вакыйгалар була инде. Менә бер зор гастрольләрдән кайткач, бераз җыял итәләр дә авылларга чыгаралар без. Бригада яшьләр. Мин основном Шамил Әхмәтҗанов, Нәфисә Василова бригадаларында җырлыйм. Бер вакыт Мамадышта җырлыйбыз, авылларда, Керәшен авылы. Минем бердә ул нәрсәне татыганым юк, Медовуха дигән нәрсә. Кичтән концерт инде, gündüz безне сыйлыйлар инде артистлар. Яшәгән бал буладыр инде. Медовуха. Аллада бик тәмле тыелды да. Без инде сыйландык. Отырган җирдән җаклап киткәнбез. Ул шундый нәрсә икән. Концертка күп калмаган инде. Хоҗа кайткан ат белән дә инде. Безнең уятып без җаклап утырабыз. Концерттан да халык җыелган. Без уятып арбасына салып алып китте. Нигә? Концертка инде. Барга аяклар җырмый. Ул андый нәрсә ишкәнем юк үз гомеремдә. Мин дә ишетеп кенә беләдер инде. Бераз гына шамалап бетермәде. Тәмле бит ул теге компот шикеллерәк. Ничегрәк тәмамланды бу вакыт? Ниде концерт башланды, башта мин чыкты, мин җырлый башладым, тел әйләнми, теге иске пластинка шикелле халык килә инде. Бер вакыт ут сүнеп китте. Кычкыралар инде.
аларға күлкі бит, аларға қызық керек халыққа, тамашашыға. Жырла, матур жырлайсың. Жырла бітірдім де сол, от болмайша. Анан біздің Рашид Сабиров алып барады концертларына. Ол нейдедір қызықлары, мәзәклер сөйледі енді, халық мұнда тыңдарға ғана битінде, от жоқ. Анан тағын жырласындар, анан деп қышқыралар енді. Фәрит Мирзануров, атқазанған жыршы ол менің достым, яқташым. Ол шықты енді, балыны бірге қауып. Ол да шылай халықтың кілдірді. Бір вақыт от жанып кетті. Оказывается, сол кейіміше трусикстан шыққан екен, от жоқ деп. Халық жығылды енді шында. Бұл хал анығаман селейлер енді ансамбльда. И шетелде бір шындай қызық болды енді. Бізде Рафаэль Жапбаров деген менің достым, енді ол бик матур жырлайдыр. Түркияда бұл. Вафира Ғизатоллинің анда қызықлар енді бар, шондай кішілер категория қызық ясап беруші. Бұл сумкалар, чемодандар көтеріп бересің бет енді анда шетелде. Онда алырақ кішке бұлышасың енді артистларға. Мұның, оказывается, Вафира Ғизатоллинің нейіне сумкасына кирпич салған бұл, жарты кирпич салып ауыр болсын дейм. Оланы енді апнарушт еткен да енді Вафира Ғизатоллин исән төгілбетінде мәрхім. Мына ол өлген шей оланы меңа шотлап жүрді. Вот сен шаян малай, сен гына салдың. Мен айтып қарайым, Рафаэль салған ең. Жоқ, сен деп бір шулай кетіп барды енді. Дәлелі олмады. Дәлелі ол. Шулайда, міне көздеріңізде де бәқіт пейда болды. Кішінің ең бәқітлі шұры, шушы ештік шырларында гүрлеп ішлеген шоқларым Илгизар абай. Бұл ансамбльда ішлау, ол менің үшін дәрежеде болды. Мен рахаттанып ішледім. Әйдеп барушы солистайым, тегі башта жырларды меңа берелер. Қайбір бар бейт кішілер өзде әзір сұрап, меңа берер. Мен енді бала айтып тұрадырын, барыбір берелер. Бүгін сіз бәқітлі ме? Бәқітлі. Менің семьям бар, яратқан жемішім бар, туғаннарым, аралашып яшейбіз, бірге көмәкләшіп, гүрләшіп, бақшаларына бірге қарап, аларға рахмет, мен бәқітлі. Келешекке нендей планлар білен атлайсыз? Шушы направлениені жоғалтмасқа енді. Шушы юнәлішіні жоғалтмасқа. Әтігі мен сұраған нендейдер бір кіші көрмәген жыр язу, ойы, фикірлері бүгінде яши ме? Яши. Менің планлар бар. Алла берса, қымыр болса, драматургия білен де заниматься етерге есебім бар. Бәтті драматургия да? Әлі Камал театрлары қойсын сіздің сәқнәлеріңізге. Сіздің бейтеліміне китап язғаныңызны да біліп алдым. Кіші күтмеген қәл. Анда юморескалар да бар екен өзіне көре. Анда ноталар да, жырлар да, шиғырлері да бар. Демек, сіз шундай көп қырлы шәхіс, бұл сізге қызық ма? Қызық. Өзіме ашай, мен шуның біле яшайым. Юморескалар. Андай мезеклер язуы қойдан сіздің башығызға кел. Әлі Рәшид Шамқай болып, Рәшид Шамқай даларыны алып, өз репертуарына қошып, сөйлеп бер екен деп білеміз. Ол да сөйлей, Хамзин да сөйлей, Монша Ташы, Шәмси Закир сөйлеп жүрей, көп индалар. Біз енді шушындай жылы нұқтада Илгизар абай тапшыруыбыздың соңғы сұрауына да келіп жеттік. Сіз бүгін бик күтіп те, мен сізге бүгін бермеген нендей сұрау қалды? Андай сұрау бар ма? Сөйлештік те кебегенде. Шулай да бәлки, көңіліңізде нендейдер бір сұрауға үміттеніп келгенсіздер болғандыр. Бүгінгі эстраданың көңіліне бір шейінді, положениесі. Әйдегіш, шул сұрауыңызға жауап беріңіз әлі өзіңіз өк. Бүгінгі эстрада сіздің көңіліңізді бір шей ме? Бір шей. Әзірек анда тәртіп саласы келе. Ілікеге болған системаны кері қайтарыр ем. Әзгіне тәртіпке салу, фильтр аша өткәру, шондайрақ. Сәнға советлары керек. Сәнға советлары. Дәрәжелерек, білімдерек кішілер әзірек текшірібірек, қарабырақ тұрсынлар үшін. Әмәлі, сіз yazған сыман мұңлы, матур татар жырлары тағында көбірек yazғасынлар еді дегенде тілекте қалдық. Амин, Енді біздің бүгінгі тапшыруымызға шулай келе, уақыт тауып келгеніңіз үшін, аны емлендіргеніңіз үшін, шушындай матур жырлар башқарғаныңыз үшін баянлар білен. Рахмет сізге, Илгизар абай. Өзіңізге рахмет. Сізге алда ижат оңышлары тілеп қалабыз. Рахмет яусын. Сәлемет болыңыз. Оңышлар шегізді. I just fade away. I feel it. Fade away. I feel away, yeah. I think too much. I feel it.
I feel. Традицияләргә тугрылык, кунакларга игътибарлы караш, хәләл продуктлар, шәп музыка, Марам рестораны, Көнчыгыш әкияте сезнең өстәлегездә. Ул китапта яза, ул шигырьдә яза, ул мәзәкләр дә иҗат итә, ул җырларда яза. Чынлап та искиткеч шәхес булып чыкты Илгизар абый Исламов. Ә бүген инде без аның тормыш серләрен дә ачтык. Сөйләде бугай, ачты бугай. Ә соңгы фикер сездән. Рәхмәт. Әлегә әңгәмәдә безнең белән булганыгыз өчен сау булыгыз, хөрмәтле тамашачы.